Күпләребезнең буларны ишеткәннәре дә бар. Ләкин никадәр сөйләсәк тә артык булмас. Әткәй-әнкәй йорты шундый җылы, әйтерсең лә җәннәт бакчасы. Шушы йортны изге фәрештәләр бәла-казалардан сакласын. Тәрәзәләрдә һәр чак утлар янсын, кайту язсын, һәр чак сагынып. Каршы алсын әткәй кулын сузып, әнкәй чыксын шәлен ябынып. Әткәй-әнкәй йорты шундый рәхәт, яши анда улы мәхәббәт, биргән өчен тигез, озын гомер, Ходаема укыйм 1000 рәхмәт. Әти-әниең әгәр исән булса, балаларың булса сәламәт, сөйгән ярың һәр чак янда булса, тормышыңнан булсаң канәгать. Бәхет шулдыр инде җәмәгать. Әти, әни, әткәй, әнкәй. Кеше өчен иң кыйммәтле, иң кадерле сүзләр бу. Әти белән әнидә кояш җылылыгы, йолдызлар нуры да бар. Ачулансалар, шелтәләсәләр дә, без ул илаһи затларга ачу һәм үпкә сакларга тиеш түгелбез. Чөнки аларның шелтәле сүзләрдә син әйбәт булсын өчен әйтелә. Күңелләребездән, күз алдыбыздан аларның нурлы йөз сурәтләре китмәсен, югалмасын иде. Исән сау чакта авыр сүз әйтмичә, кадерләп, хөрмәтләп яшик аларны. Әти-әни булганда син бәхетле. Дөньяның бернинди байлыгы да, бер кешедә зиннәтлек тә аларны алмаштыра алмый. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, шушы вәгаземне, нәсихәтемне тыңлап, әгәр дә бер мөселман яки мөслимә кардәшебез кесәсендәге телефонын алып үзенең газиз әнкәсенә, әткәсенә шалтыратып булса да, хәлләрең ничек әнкәм, хәлләрең ничек әтием, исән саулармысыз дип сораса да, аларны шатландырса да, мин шушы вәгазем файдалы булды, нәтиҗәле булды дияр идем.